MTV. Музыкаль телеканал бәрәкәте җырлар белән булса, аш бәрәкәте кунак белән. Сәлам дуслар, Татмуз ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм инде бүгенге кунакларны каршы алыгыз. Каршы алыгыз безнең кадерле кунакларыбызны, җырчыларыбызны, Татарстанның халык артисты, легендар җырчыбыз, мәшһүр җырчыбыз Хәмдүнә апабыз, Хәмдүнә Тимергалиева. Кул чабып алыйк. Мин дә чабаммы? Әйе, сез чапсагыз да була. Күңелле бит инде. Әйе. Һәм инде Хәмдүнә апа сезнең көндәшегез бүген. Көндәшегез булачак. Менә бу кызны беләсезме сез? А? Менә бу җырчы кызны. Беләм. Беләсезме? Э, Таш астыннан чыккан. Әйе, таш астыннан чыккан эстрадабыз йолдызы, популяр җырчыбыз Иркә. Иркә, сәлам. Исәнмесез. Сәлам, Иркә, исәнмесез. Хәмдүнә апабыз. Я. Кызлар, бүләк алып килгәнсез дип күреп торам. Нәрсәдер алып килгәнсез. Әйе. Әйдәгез, бүләкләрегезне Менә тапшырыгыз әле. Баштан мин- Оялып тормагыз, баштан бигрәк мин ояла башлыйм инде. башладыгыз камераларны Бу кушкач. тәмле Хәмдүнә апа. аш пешерергә килгәч инде мин алып килдем Европа илләрендә пешерелә торган бөтен э, Ризыкларны. ризыкларны Рецептларны, язылган рецептларны, китап. рецептын. Әйе. Менә. Хәмдүнә апа. Бу өегездә иң кадерле бүләк бугай сезнең э, э, китап. Ой. Ой, что ли дигән әйбер бар икән, кара күрәсеңме? Что ли? Хәзер башыңа карыйм, әле менә монда нинди илләр. Немец кухнясы, Болгария, Венгер, Польша, Румын, Чех. Алла бирсә, пешерәбез. Пешергәч, сезне кунакка дәшербез әле, яме? Хәмдүнә апа, рәхмәт. Хәмдүнә апа, рәхмәт. Минем э, андый истәлекле э, теге шәпский бүләк түгел бүген. Так. Мин инде бер генә тапкыр килмим. Э, менә шунда күчтәнәч, мин яраткан чәйләрнең берсе. Монда чыгарып реклама ясамыйбыз инде әлбәттә. Кәнфит шунда. Утырып рәхәтләнеп чәй эчербез. Бергәләп. Ну ага, Хәмдүнә апа да күрсәтим, Хәмдүнә апа бар. Бүләк бар, бергәләшеп. Мине дә чакырырсыз. Бүген үк, бүген үк чәй эчәбез. Кызлар, мин сезгә кызлар дип эндәшсәм ярыймы? Кызлар, Бүләкләрегез өчен рәхмәт. Әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйк. Тәмле көрәшебезне башлап җибәрдек. Я, кызлар, менә инде күреп торасыз. Күпме бүген ингредиент, күпме ингредиент. Помидорлар, монда яшелчә дип әйтик, ярар. Яшелчәләре, итләре, җимешләре бар. Ананаслары, бананаслары, күкәй дә бар. Тавык, ниндиләре нәрсә генә юк. Бик мулдан безнең бүген ингредиентлар, шуңа күрә бүген пешерәсе дә пешерәсе, мине рәхәтләнеп сөйлисе генә. Э, безнең ингредиентларда бераз гына монда әйтик, Охшашлык бар. Әйе, үзгәреш бар, охшашлык бар ансы. Бераз үзгәреш тә бар. Хәмдүнә апа, гомумән, молодец, бүген килде дә бер нәрсәне, бер ике берне эшләп тә атты. Мин үзем белгәнчә дип анда чикләвекне тиз генә э, ваклады дип әйтик һәм икмәкне. Молодец, Хәмдүнә апа. Һәм фарш менә, Хәмдүнә апаның фарш бар. Синең Тавык ите. Күкәй бар. Апаның тавык ите юк әйе. Но күкәйләр синдә күбрәк. Я, э, Хамдулла апа, нәрсә пешерәбез, нәрсә әзерлибез? Мин теге бу э, базарга чыксаң, таджикларда мясо по-чешски диләр. Ай, ай, ай. Э, Бу бөтен үзбәк ниләрендә, Үзбәк ниләрендә. рестораннарында, Монсы кафеларында. инде, монсы инде котлет по-хамдуновски будет. Хәмдүнә булачак. Фарштан. Фарштан кәтли. Ә гарнирга нәрсә булачак? Ә гарнирга бәрәңге булачак. Әйбәт. Ит бәрәңге без яраткан шәй. Ие. Салат? Салаты булачак. Салаты булачак. Салаты булачак. Ярар. Салаты булачак монсы әйбәт. Иркәсен бит уйга бат. Мин уйга баттым, чөнки минем дөрестән дә продуктлар әзрәк. Беразга гына. Әле мин әле мин ахыргы хәтлек бөтенесен уйлап бетермәдем. Менә хәзер турый башлагач, эшли башлагач, карабыз нәрсә килеп чыгасын. Бер көн вакыт бирә алмыйбыз сиңа. Юк, син шулай әйтеп кара, нәрсә. Бар инде шул ук тавык итен белән ананастан берәр нәрсә мәтәштерермен инде мин. Кыздырасың. Гарнирга мин рис ясармын. Салатка инде менә шунда нәрсәләр бар, шулар белән салатны ясарбыз. Тавык итен дә кулланырмын, пешкән тавык итен. Алла бирсә. Иң мөһиме исем кушырга онытмагыз. Я менә үзегезнең шул ризыкларга, салатларга мәсәлән, һәм Котлеты по-хамдуновски һәм фәлән фәсмәтән. Менә шулайрак. Я, мин сезгә уңышлар теләп калам. Монысы беренчедән, икенчедән, сезгә әлбәттә инде ярдәмгә киләчәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге табалар, кирәк булса кәчтрүлләр, жаровнялар бар. Менә мондый кечкенә кәчтрүлдән алып, менә мондый кәчтрүл һәм казаннар рәхәтле бар аларда. Кирәк булса, Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез, дуслар, сез дә, сез дә интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Ә инде кибетләренә килгәндә, Кукмарада бар аларның фирменный кибетләре һәм Казанда ике фирменный кибетләре бар. Берсе аның Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Килегез, алыгыз, э, өегезгә төяп кайтыгыз әлеге табаларны, кәчтрүлләрне. Сезгә дә кагыла. Вот. Әйдәгез. Безгә кагылгач, мин әйтәсем килә. Әйе. Менә шушы Кукмараның э, шушы савыт-саба җитештерү э, заводына мин артистлардан беренче булып барган кеше. Чын. Чын. Менә бит. Азат Нинди Ясавиевичка бардым. Э, Менә чуен әйберләр, казаннар алдым мин анда инде. Балырга барган идем, җыйдым, җыйдым. Да Ахырдан ахырдан Азат Фәсәвиевич әйтә, мин боларны сиңа бүләк итеп җибәрәм диде. Менә бит. Артистлардан беренче мин бардым анда. Һәм хәзерге көндә дә сезнең өегездә бары тик Шул, Кукмара әйе, шулар табалары. белән. Мин шуеннан ашарга бик яратам. Мин дә. Ул яктан шашлык бар икән бездә. Хәмдүнә апа, э, сөйләп кенә эш бармаячак. Барыбер эшләргә туры киләчәк. Миңа бер савыт кирәк. Савыт, менә шундыйрак Ага. савыт җитәме? Иркә, сиңа да кагыла. Минем э, Кирәк. күзләр буяган, э, монда съемка булгач, әлбәттә, күзләрне буярга туры килә, шуңа күрә суган эшен мин сиңа бирәм. Шулай. Дустым. Менә шуны, Рәхмәт. менә шуны урталайга бүлеп, аннан соң менә болай иттереп. Ярым боҗра кирәк инде. Алла матур сөйләшәсең дә. Улы кульсы, шулаймы? Әйе, Пычак син бир- Пычагын да бирәсеңме соң? пычагын да бирәм, Мин тик тактасын миңа да алам, җәме? тактасын да ал. Я, кызлар, инде сөйләгез, соңгы вакытта нинди планнар белән яшисез, кайларга бардыгыз, ниләр күрдегез, ни ашадыгыз, ни күрсәттегез? Хәмдүн апа? Планнар бик зур булды да. Кайларда булдыгыз, ниләр эшләдегез? Планнар бик зур булды. Э, Күп план тормышка ашмыйча калды, чөнки әзрәк авыртып тордым быел. Сәламәтлек. Әйе. Быел э, Ташкентта э, Безнең мәдәният көннәрендә булып кайттым мин. Шәп. Көне аннан соң быел менә шушы вакытка хәтле бик эшләргә туры килмәде әле. Сәламәтлек белән шөгыльләндем. Ага. Хәзер сәламәтлек ничек? Аллага шөкер, Аллага шөкер, хәзер инде аякка бастым. Җырлыйм, җырлый башладым инде. Моны җырларга кирәк. Җырларга кирәк. Сез әле җырлагыз, яме? Рәхәтләнеп. Җырлый башладым. Әйе, кирәк, кирәк. Ничек җырламыйча? А? Иркә. Сездә хәлләр ничек? Бездә яхшы. Сез иҗади яктан. Радио эшчәнлеген бик уңышлы гына алып барасыз. Әйе, радиода Кичке шоуларыгызны да тыңлаганым бар, катнашканым да бар. Э, э, Хәерле иртә Австралия тапшыруын алып барабыз. Айва Садыров, э, мин һәм Айсылу Лерон. Бик теге кызыклы темалар. Тавыш куптара торганрак тапшыру инде кемгәдер бу бәлки ошап та бетмидер. Кайвакыт теге сүзгә дә килешәбез, талашып та алабыз. Ну, Туры эфирда деген. Әйе. Ошыймы үзеңә? Үземә ошый, тик барыбер инде бу теге озак еллар буена шунда эшләрмен дигән сүз түгел. Тиздән Алла бирса, ирем эштән кайтачак һәм без инде ныклап торып ел ярым ял иткәннән соң сольный концертлар белән чыгып китәчәкбез гастрольгә дип торабыз. Алла бирсә инде, ирең дә бу синең эшчәнлектә катнашачактыр бит инде. Әйе, инде җитте, ул үзенең эше белән бик күп, бик каты шөгыльләнде, эшләде. Мин аңа вакыт бирдем дигән. Әйе, мин, мин анардан башка эшли алмыйм. Ганымны аңладым, бик авыр аның анардан башка, шуңа күрә аны көтәм һәм аның белән эшкә тотынабыз. Алла бирсә. Алла бирсә. Инде балаларыгыз да үсеп җитә. Ә инде Кечкенәсенә күп булды инде. Кечкенәсенә 2 яшь ярым, уртанчысына 4 яшь, олысына Олысы инде үзе мөстәкыйль. 15 яшь, әйе. Үзе пешереп ашыйдыр инде ул хәзерге вакытта. Ашый, ашый, кая барсын, нишләсен. Кая бар, кая барсын нишләсен дип. Ну, шулай да менә э, нәрсәләр пешерә белә инде Айсылуны мактыйк әле әйдә. Айсылу әлегә э, макарон пешерә белә, э, сосиска белән. Әйе. Әле аңа беләсең, аны нидә сыр да кушып җибәрсәң, Айсылу менә болай була. Шулай иттерә ул, шулай иттерә, помидорлар белән ясый, әйе. Кәтлетләр ясый белә, үзенчә җиңел генә аш пешерә белә. Бәрәңге боламыгы ясый белә. Булган инде, булган инде, булган. Бәлешен әнисе пешерсен. Шулай бит, Хәмдүн апа. Шулай. Я, Хәмдүн апа, мин күреп торам, сезнең рецепт бик кызыклы. Әле бүген сез мине бик шаккаттырасыз. Фаршка. Бик шаккат. Фаршка без хәзер нәрсә салдык? Булка турап салдык, ике йомырка салдык. Әчтерхан чикләвеге дә шунда китәчәкме әллә? Юк, ансы салатка. И монда хәзер суган салырга кирәк. Әйе. Борыч, тоз. Хәзер шуларны эшлибез дә. Бу хәзер әзерләнә тора. Мин хәзер суган турап, моның Мин Хәмдүнә апа сезгә суган турап бирә алам, яме? Суган турасагыз. Иркәгә суган турап бирәм, кирәк булса сезгә суган турап бирәм. Юк, бигрәк яхшы. Иркәгә суган турап биргән кебек, сиңа монда сатыргамы? Әйе, кыздымы соң әле ул? Чү. Кызмаган икән бит әле. Кызганны беләсеңме, ничек тикшерәсең? Атасың, арттыра кирәк. Арттырдым ич мин. Шеф сүндердем үзен. Ә, сүнгәнмени? Әйе, менә шулай арттырсаң, була ул. Хәмдүнә апа. Әйе. Я, җырлар, иҗат дигәндә менә бит әле соңгы вакытта сез беркемгә дә сер түгел бит инде. Блоглар, видеоблоглар кызык өчен инде эшләдегез. Бөтен интернет киңлекне дип әйтик, шаулаттыгыз, гөрләттегез. Күпме генә инде комментарийлар булмады, аның тискәреләре дә бар, әлбәттә, уңайлары да. Миңа калса бик кызык килеп чыккан һәм шул уңайдан сез кенә соңгы сезнең бар икән дә җырчыларны, фонограммага җырлатучыларны нитәм әле мин дип. Ну, ну, ну. Соңгы елларны бик күпләр фонограммага авыз ачып җырлый башладылар. Безнең бит халык тере артистларны карарга килә. Фонограммага авыз ачкан кешеләрне телевизордан да карыйлар. Концертка билет алып килгәч инде безнең халык чын мәгънәсендә тере тавышны, тере артистны күрергә тиешләр дип уйлыйм мин үзем. Шуннан соң менә шушы безнең темасы ул Хәмде Нюшаның темасы шушы фонограммага авыз ачып торучыларга каршы көрәш дип әйтсәк, бик зур була инде. Көрәшергә алар белән менә хәзер. Кирәкме ул көрәшү? Ә бар бит әле шундый бер телевизион съемка дигән әйбер дә бар. Беләсез, анда бит икесе ике төрле. Монда хәзер сөйләшеп китсәк, әйме, менә бар телевизион съемка дигән әйбер. Бар, әлбәттә инде, кеше күбрәк сольный концертында, әлбәттә инде тере тавышка үзенең тавышын җырларга тиеш. Мисал, бер сүзсез. Гомер буе телевизор мине төшерде. Гомер буе үз тавышым белән җырладым. Фонограммага, әзер фонограммага мин авыз ачканым юк. Бер кайда да. Менә. Гомерем буена. Дигезме? Ул Яшьләр, артистлар. фонограммага авыз ачу яшьләргә, ул әйтер идем, үзләренә үзләре җинаять эшлиләр алар. Күпме җырламыйсың, шуның хәтле тавыш Ачылмый. Ачылмый, үсми. Күпме җырлыйсың, тавыш шуның хәтле шомара. Бармы тавышыгыз, юкмы, җырлагыз рәхәтләнеп. Кеше ике килеп яшәми бит. Шулай. Тавыш саклыйм дип ялгыш. Кем өчен саклыйсыз ул тавышыгызны? Яшәүчеләр бар. Ике килеп яшәмиләр, кабердән кире терелеп кайтып җырламаслар бит. Үз гомереңдә рәхәтләнеп җырларга кирәк бит инде. Мин шулай уйлыйм. Кирәк. Алтын сүзләр, Хәмдүнә апа, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Күпләрне кызыксындыра торган тагын бер сорау. Ул блогларның дәвамы буламы? Була. Булачакмы? Булачак, сценарий әзерлибез. Дәвамы була. Үземә дә ошап китте. Так что Үземә дә ошап китте. Так что көтегез, шулай ул Хәмдүнә апа. Ул менә бер кереп китсәң, кире чыгу, ай, ай. Минем уем кире чыгып тормаска, дәвам итәргә. Балага бит теге тәмле шоколад бирсәң, анасын гел сорый башлый, кая шоколад буламы дип. Киткән. Әйе, әйе, суган сал. Менә күрәсең менә, шышлый башлаган. Үзең болгатасың соң моны? Юк, син. Ага, менә. Менә сиңа бит. Я, синең Инстаграм хәлләре. Яра, сөйләшә башлаганбыз икән инде алайса. Шул блоглар турында, гомумән Инстаграм, гомумән соцчелтәрләр. Соңгы вакытта Иркәнең аккаунтын бит ватып, җимереп, кереп, кемдер үз исеменнән нәрсәдер анда язып яткан, белмим. Гомумән, Юк инде, рейдерский анда- захват булган дип әйтәбез. Әйе, монда кемнәннеңдер бик нык акча эшлисе килде. Аны ватып, анда инде минем, әлбәттә, теге мин рекламалар ясый торган җырчы түгел бит инде бит. Рекламалар ясамыйм, хэштеглар да куймыйм мин. Бары тик кайвакыт гаиләмне, үземне, үземә ошаган фотографияләр генә куям. Концертларны мин гомумән яратмыйм куерга. Рәхмәт, тамашачы. Әйе, халыкны төшереп, сәхнәләр төшереп, алай иттереп минем куерга әлегә теләгем юк. Бәлки киләчәктә артыр ул. Булыр. Ул нәрсә кирәкми, Иркә, чөнки ул кешене туйдыра. Әйе, бәлки шулайдыр. Артистны көтеп алырга тиешләр. Теге чебен шикелле менә Инде нәрсә ашаганыңны, нәрсә ашаганыңны, ничек киенгәнеңне төшереп кую, минемчә, дөрес хәл түгел. Чебен шикелле кеше күзенә кереп йөрсәң, бик туйдырадыр ул дип уйлыйм мин. Ну бит аның заманасының кануннары шундый хәзер, берничә булмый. Ә замана канун дип халык шул бит ул, халык шул. Ияргә кирәкми. Әлфия апалар, Зифа Басыровалар, Илһам абыйлар, аннан соң Габдулла абый Рахимкуловлар. Радио телевидение булмаганда телдән телгә күчеп, аларны беләләр яхшы җырчы дип. Минут саен артистларны күрсәтү ул. Алайса сез э, телевизордан, мәсәлән, көнгә 5 тапкыр күрсәтә торган җырчыларга да бик уңай фикердә Дөрес түгел, алар өчен дөрес түгел. Ротация дигән бер бар, куясың, иртән ул, көндез ул. Ну, яңа җырларны куяр. Һаман, һаман, һаман шул. Яңа җырларны куярга була. Яңа җырларны. Ә бер җырны кабатлап торырга. Нигә? Э, аны да күп түгел. Аны да күп түгел. Бу көнгә ничә тапкыр яңгырарга тиеш алайса? Әйе, менә Хәмдүрә апаны сорыйлар әле. Рецепт менә. Э, яхшы клип телевизордан ничә тапкыр күрсәтелергә тиеш көнгә? Көнгә беренче бер 5-6 мәртәбә күренсә, бер ай туктап торырга кирәк. Ага. Так, Иркә, синең Инстаграмны сөйләшеп бетерергә кирәк. Я, алдылар. Әйе, почтаны да взломать иткәннәр, э, анда бит инде документлар да үзенчә бар иде. Тотындылар болар миңа хат язырга, төрле суммада акчалар сорый Ничә башладылар. сум сорадылар? Ну, әйдә менә әйтә. Беренче сорадылар 20 мең. Так. Мин әлбәттә бу бандитларга дип әйтим әле, әнием кебек бирмәдем бер нәрсә дә. Бандитларга, так. Алар белән 15-кә төштеләр аннан соң. Юк, алар белән сөйләшү барды, башка кешеләр сөйләштеләр, мин түгел әлбәттә, белгән, белә торганрак кешеләр. Э, һәм инде күпме акча түләп э, Мәскәү аша кире үземнең э, аккаунт Инстаграмны кайтарыр өчен күпме акча түләгән мин әйтә алмыйм, тик бик күп чыгымнар таләп итте бу әйбер. Тик кире кайтардым мин моны, Аллага шөкер. Анысы гына ярар, икенче көнне килеп эшкә сөйләдем инде Айсылу Леронга. Ике көннән соң Айсылу Леронныкын нәкъ шулай иттереп ваттылар. Иң мөхиме, мине, мин инде менә шулай сезгә Җиңә алмадыгыз дип Инстаграмга куйган идем фотографияне астына язып, шул фотка белән шул ниемне сүзләремне татар эстрадасы дип аталган э, шулай ук э, Инстаграмда бер бит бар, алыңда 66 мең э, фолловерлар. Әйе, ул язып кына чыккан иде, икенче көнне аны да взломать иттеләр. Тик бу бандитлар, бер үк кешеләр, алар барыбер бездән бер тиен дә акча ала алмадылар. Безнең башка кешеләр безгә дуслар булышып, Кире кайтардык бөтенебез үз Аллага шөкер үзебезнең аккаунтларыбызны. Аккаунтларны. Шуңа менә мондый хәлгә калмас өчен Иркәдән бер киңәш, алтын киңәш. Э, телефонда бар икән ул без авыл балалары аңлап бетермибез моны. Телефонда бар икәндер э, саклау ысуллары. Инстаграмда бар двойная защита дигән нәрсәләр подтверждение бар, шунда ачып куярга кирәк. Ул миндә юк иде, менә шуны саклау ысулларын әлбәттә эшләргә кирәк. Кулланыгыз. Әгәр дә ки үзегезнең инста аккаунтыгызны батуын теләмәсәгез. Ярар. Инде бүтән мондый хәлләр синең белән булмастыр дип ышанабыз. Ну, Ходай кулында инде, каян белим, булам, булмыймы? Булмас. Инде хәзер булса да, юлларын беләсең ничек анда. Хәзер икенче тапкыр моның хәле авыр булмас инде. Әйе. Инде моннан ары теге Мәскәү аркылы түгел, ә, әйтик, бәлкем Мамадыш аркылы гына әйләнеп кайтыр. Яисә Аксубай. Менә. Әйе. Ярар, дуслар, безнең күреп торасыз, эш кыза. Хәмдүн апаның кәтлиттер. Суган. Кара, суганны суганны турыйм мин, туган. Хәзер суган була монда туган. Әйе, монда салабызмы аннан соң суганны? Суганны салабыз да кәтлит ясыйбыз. Юк, менә торып тора шул. Ярар, нәрсә буласын, дуслар, хәзер күрерсез берничә минуттан. Ә хәзергә сабыр итеп, тәмле көрәшебездә реклама карагыз. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Күңелле тапшыруыбыз дәвам итә. Дуслар, кыска гына реклама вакыты эчендә безнең э, кунакларыбыз, Хәмдүнә апабыз, Иркәбез дип әйтик әле. Инде үзенең э, үзләренең ризыкларын пешереп тә бетерде диярлек. Хәмдүнә апа, сез шундый оста пешекче икән. Менә карагыз әле. Әйе. Әле кемдер шикләнгән бит әле сезнең осталыгыздан. Собада минем бер гомер буе дус кешем бар. Так. Серләшәбез. Шундый җылы күңелле кеше, матур кеше. Имам Гәрәй, Имам Гәрәевич. Так. Теге физик яктан җитешмәгән балалар ның җитәкчесе инде ул главврач. Саба районында. Утарда, Утар дигән авылда. Мин әйтәм, Имам Гәрәевич, иртәгә ТМТВ каналына барам аш пешерергә. Мин әйтәм, ризык пешерергә. Так. Көләргә тотынды. Өендә умач пешерә белмәгәнне күршесенә барып токмач пешергән ди бер кеше ди. Үлде миннән көлеп. Карагыз менә, менә нинди котлетлар ясадык. Һәм анда нәрсә булачак, Хәмдүнә апа без? Менә Без инде беренче партиясен Менә озаттык аның. Эчлеген куячакбыз. Әйе. Аны пешерәбез. Менә бу э, суган, кишер белән бергә кыздырылган. Помидор. А, помидор белән әйе кыздырылган менә бу. Әйе, Дөгене без дөге. менә өстенә салабыз да. Шалт Мөхәммәтҗан ана тегендә. Ана Мичкә озатабыз да. Бераз, бераз пешкәннән соң өстенә сыр каплыйбыз. Бу э, Хәмдүнә уйлап тапкан, үзлегеннән уйлап тапкан Бу ниндидер беләсезме, ояга да ошаган, кош оясына. кош оясына. Э, кош оясына нәрсәдер анда җим алып кайткан дип әйтик инде шулай. Әйе, кош оясына җим Кош алып оясы кайта. дип э, исем бирсәк тә була. Исем бирсәк тә була. Гарнирга. Бәрәңге дә пешә. Кайнар Өстәп икән. бәрәңге. Иркә. Күркә. Э, Иркә э, алган ит күркә дип. Нәрсә монда күркә ите юк? Кеше алдап торма, яме? Без, без алдый торган тапшыру түгел. Кеше алдый торган. Э, Тавык ите, суган. Әйе. Ышанасың яшьләргә. Әйе. Тавык ите белән э, суганны Помидор. әз генә уксуста тотып, э, майонез белән болгатып саладым да астына, өстенә помидор, помидор өстенә инде шул майонез белән шулай ук майонезгә әз генә чеснок салып, сарымсак салып, әлегә менә шулай Монысы бер, ә катлам-катлам икенчедән кара, син иеп бераз менәм. утын киметергә кирәк бугай, кара әле. Юк, болай яңый бит, нормально. Иркә, менә э, салатын мин күреп торам инде, мин күргәннәре генә монда. Э, Тавык ите, помидор, суган һәм нәрсәләр бар? Майонез. Майонез чеснок белән ясалган, әйе, болгаткан. Шуларны катлам-катлам әлегә иеп менәм. Хәзер инде күкәй э, салачакмын. Аннан соң инде өстенә тагын сыр. Тагын ирләр бәхете дигән салат булачак монда. Ирләр ирләр Кара син бәхете. аны нинди ирләр бәхете соң ул? Бер салат ясаган идең шундый ирләр. Исендә калдымы? Әйе, соң инде. Кит инде. Тәмле булган иде бит ул. Белмим, карагыз, кемнең бәхете булыр бу? Әйе. Ясап бетерик әле. Кемнеңдер бәхете дигән салат. Ә монда? Ә монда нәрсә генә юк, э, иптәшләр. Монда Сыер ите юк. Тавык ите. Монда Суган борыч шулай та ук, бар, борыч, суган да, кызыл борыч, помидор, помидор. хәзер анда ананас та бар безнең. Әйе. Күреп өлгермәдем аны саналган, салганы яра. Яра, ризыклары пешә торсын, молодцы, менә. О, вот әнә дуслар, карагыз менә дә үзегез. Менә банчик кош оясын тутыра. Кош оясын тутыра. Җим белән. Ягъни сөйләшик әле безнең тиздән э, булачак зур фестиваль, зур бәйрәм, зур тантана. Бигрәк тә безнең телеканал өчен Татмуз ТВ телеканал өчен ул зур шатлыклы вакыйга. Инде менә ничәнче ел рәттән өченче биеклек алыначак. Ул да булса Татмуз ТВ телеканал тапшырасы ТМТВ премияләр тапшыру тантанасы. 21 апрель пирамида. 21 апрель Әйдә, сөйләшик әле синең белән. 21 апрель пирамида, Син бит ул- әлбәттә мин анда булам. Әлбәттә. Алла бирса, Син бит әле аны алып баручысы да идең. әйе, алып Шулайларда. быел да шулай. ук. Шулай булачактыр бит Әйе, инде Алла быел да. бирса, а, бик кызыклы гына а, бер елны без алып бардык Рифат Зарипов белән. А, Коллегалар. э, Безнең теге бәлки оештыручыларга ошап киткәндер, бәлки бәлки халыкка ошагандыр. Без быел икәү генә түгел, өчәү Кабат. алып барабыз. Кабат. Өчәү. Рамил Шарапов, Нәрсә мин, әйтмәкче идең? Рифат Зарипов. Без өчәүләп э, халыкчанрак иттереп алып барырга тырышачакбыз. Алла бирса, бу Сезнең э, состав шундый булачак. Әйе, без өчәү булабыз. Яхшы. Инде уңышлар теләп калабыз. Монысы бер, икенчедән син бит әле анда үзең җырлыйсың да түгелме? Җырлыйм да, әйе. Хәзер инде- Номерларында. Э, Хәзер инде мин күбрәк җыр турында түгел, алып бару турында күбрәк хәзер э, куркам, борчылам, чөнки инде иң мөһим Текст әле юк. э, кызыл кызыл юлга э, кызыл юл дип атала инде нәрсә татарча? Әйе. Красная Кызыл дорожка. Келәм. Кал, әйе, шуның аша без э, керәчәкбез, анда бер костюм кирәк, башында бер костюм кирәк, ике булды. Э, Үзем генә җырлаганда бер костюм кирәк, алып барырга тагын бер костюм кирәк, менә дүрт костюмны Дүрт костюм каян аласың? Һа? Егермешәр, унбишәр меңгә тапкырласаң, кушсаң да Ага. күпмегә чыга. Шуңа күрә Алла ярдәм бирсен минем Костюмнар генә. иремә. Әйе. э, Алып кайт, Артурыма. яме күп итеп акча алып кайт. Шуңа күрә Костюмнарга әле бик алар күп турында кирәк. белеп бетермим, шуңа күрә менә шундый борчулар һәм шатланулар белән без мәшәкатьләнеп ятабыз әлегә. Дуслар, сез анда килергә тиешсез. Һәм иртәне күрергә тиешсез. Ярар, көтеп калабыз. Көтеп калабыз. Хәмдүнә апа. Киләсездер ич? Киләм. 21 Ул көнне. 21 көнне. Анда иң яше мин. Әлбәттә. Иң яше образ нинди булачак? Блогер образында чыгабызмы? Юк, монсында җырчы образында чыгам. Мин бит арслар арасында берәү генә ялгыз. Ялгызлар турында сөрән салачакмын. Җыр, җыр инде. Җыр, җыр, әйе. Юк, ну шәдә ярдәмче синең тормышыгызда бар бит инде. Илһам, энекәш. Илһам, Аллага шөкер, энекәш. Әле бик концертларга чыга алмады, ни өчен дисәң, бер-ике бебәебез бар, Асман. Үстерәбез тырышып. Әле бергәләшеп үстерәсез икән. Әйе, бергәләшеп үстерәбез. Алайса шундый сорау, Хәмдүнә апа, нинди нинди тәрбияче ул алайса менә? Мин яхшы. Менә. Мин бала карау буенча яхшы тәрбияче, мине балалар ярата. Сез бит әйбәт кеше, Хәмдүнә апа. Әллә нинди, әллә нинди образларга кереп бетәм. Сезнең бит эшегездә бер нәрсә дә юк. Эшегездә Күршемнең балалары үсте, мин квартира алгач. Керәләр дә Хәмдүнә апа, ат, ат диләр инде. Мин дүрт аякланам да, өскә менеп атланалар да, бүлмә буйлап йөрим. Бала чага нык ярата мине. Юк, ә хәзер дә йөрисезме шулай, йөри аласызмы? Әле, әле менә бу асман үссен әле, йөрергә туры килердер. Ярар бирсен Ходай. Әкиятләр беләсез инде, ну, сез шигырьләр дә сөйли беләсез, Хәмдүнә апа. Хәмдүнә апа. Әкиятләрне каты беләм. Күп сөйли алам мин әкиятләрне. Әкиятләрне каты беләм, ул тормыштан алына икән. Менә мин Мәүләнә Кемаль мавзолеенда булдым. Төркиядә, Конья шәһәрендә, әйе. Шунда без бит элек әкият укыйдыр идек. Бер патша булган, ул алтын келәм белән өстеннән ябылып күмелгән, җиде вәзире булган, көмеш келәм белән күмелгән дип. Менә шушыны үз күзем белән күреп кайттым өйдә, Конья шәһәрендә. Мәүләнә Кемальнең җиде вәзире күмелгән. Шунда ана кире үзләренең теге ритуальный бию диләр инде, шуны Бәк әйләндереп шунда. Әйләнеп кояшка табыну, үрелү биюләрен күрсәттеләр инде. Ну, шул хәтле озак әйләнеп торалар, теге әйләнсез тарыклар, ничек башлары әйләнми. Мин алар жәлләдем бу биюләрен биегән вакытта. И менә кая барсак та үзебезнең татарлар искиткеч безнең нык халык. Менә шул хәтле. Менә Алла бирсә, әйтте бит инде 21-ндә әле менә шушы фестиваль булачак, бәйрәм концерт. Фестиваль булачак. Ул фестиваль кайлардан гына килмиләр, чит илләрдән генә киләләр бит карарга. Тора киләләр бит инде, республика инде хәзер. Географиясе зур аның. Әйе, чит илләрдән. Әле шул хәтле бөтен эшен ташлап киләләр әле алар, алдан ук килеп торалар. Сез, дуслар, сез дә килә аласыз, килегез, җәме. Хамдулла апа, бик матур сөйлисез. Сезнең әкиятләрен дә, чын күргәннәрен дә бик озаклап тыңларга була, ләкин бу ризыкны чи килеш ашап булмастыр дип уйлыйм мин. Әйе, моны куярга кирәк, пешерергә фольга белән каплыйсы бар бит әле. Каплыйсы бармыни? Юк, ашыктырма. Минем Каплый торыйк әле. Мин бит сезнең арада иң яше, фикер таралып китсә нишләрбез? Хамдулла апа, каплыйбыз да. Әйдә, бишкә сатабыз. Дуслар, инде сезнең һәммәгезне кабатлап 21 апрель көнне Пирамида күңел ачу үзәгенә чакырып калабыз. Татмус ТВ телеканалының зур бәйрәменә. Андира апа да җырлый, Иркә дә җырлый. Мин быелны җырламам инде, яра. Андүнә апа тавык тураган арада Иркә инде менә шундый син дип әйтеп минем Син бу, син. Минем портретымны ясады, рәхмәт. Елмаеп тора торган кеше ясагач. Әй, нәрсә, кем генә булмасын, иң мөһиме елмая. Елмаерга кирәк, дуслар, ризыкны бу бала, бу балалар белән әллә нәрсәләргә өйрәнәсең икән. Хәзер торт пешерсәк тә шундый әйберләрне куябыз. Нәрсә генә пешерсәк тә һәрвакыт ниндидер я эт ясыйбыз, я песи ясыйбыз, балалар ашасын дип. Балаларга бит әле боткаларны шундый бер ясап бирсәң, Әйе. Теге ашамый торган боткаларын да үзләре сизмәстән ашап бетерә ди. Лайфхак, җәмәгать, бу сезнең өчен. Я, ә монда инде безнең гарнир була шулай бит? Әйе, бу гарнир хәзер без монда менә бу ананаслар белән, помидорлар белән пешкән кызган тавыкны. Кызган дип әйтеп булмый бу. Пешкән дип әйтик. Әйе, кызган әйберләр. Тимер кашык белән бик кырма, җәме? Юк, юк, кырмыйм мин. Әкрен әйпләп кенә җайлап кына ал, җәме? Сөйләштек. Хәмдүн апа. Менә, минем дә салатым хәзер. О, суган да болай икән әле бу. Бу уксуслы суганмы бу? Әйе, аны да уксуста. Тоттык бераз. Мариновать итеп алабыз. Мариновать иттек тә. Мариновать итәбез. Мариновасы белән. Маринасы Маринасы белән салабыз суда. Әйе. Һәм ананас. Шулай? Бар. Булган кызлар, бик молодцы. Чак кына майонез. Бик зур рәхмәт. Миннән бер генә сорау бирәсем килә сезгә. Бер глобальный сорау бирим әле. Хәзер менә соңгы вакытта дип әйтик, сезнең өчен тормыш яме нидә менә? Синең өчен менә хәзерге вакытта. Конкрет, менә хәзерге минутта. Әйт әле, шундый сорауга җавап бир, тормыш яме менә синең өчен. Тормыш яме ул инде. Мәгънәсе бик. Тормыш бер сорау. Мин аны күптән түгел генә төшендем, аңладым нәрсә икәнлеген. Дөрестән дә тормышның яме ул да булса сәламәтлек икән. Элек теге әйткән булсам да, иң мөһим сәламәтлек булсын дип, кайсы автомат рәвештә дигән. Әйе, ә хәзер инде аны мин аңлап, белеп әйтә алам. Якыннарының янда булуы, сөйгән, яраткан иреңнең янда булуы, аның сине аңлавы, балаларның исән-сау булуы, әти-әнинең исән-сау булуы һәм инде, әлбәттә, үземнең исән-сау булуым да бик мөһим нәрсә икән. Менә күпләргә дә шулайдыр дип уйлыйм мин. Үткә. Шәп җавап булды. Хәмдүнә апа, менә сезнең өчен хәзерге вакытта шулай ук тормыш яме нидә? Тормыш яме сәламәт булуда. Я, менә Иркә дөрес әйтте. Аннан соң яшь бару белән э, тормышның матурлыгын ныграк күрә башлыйсың. Бөтен э, табигатьтә булган агачларның, үләннәрне шулхәтле матур икәнен күрә башлыйсың. Ни өчен олыгайгач, эх, яшь вакытта шуларны нишләп күрмәдем икән дип уйлыйсың. Ә үкенерлек әйберләр бармы менә? Әле яшьлек яшьлектә дип әйтик, эх, шуны эшләгәнмен дип. Булгалыймы? Уйлаштырасызмы? Үзенчә һәрбер кешенең андый моментлары бардыр ул. Тормышта. Тормышта. Кайтсам шул яшемә моны үзгәртерим бераз дигән кебегрәк. Ә, кайтсам яшьлегемә бер кешегә дә ышанмас идем. Ни өченме? Ни өчен? Бик күп дус дип йөргән кешеләрем, ышанган кешеләрем хыянәт итте. Менә яныгызда, дуслар, ышанычлы кешеләр генә булсын һәм инде сезгә ризык биргәндә дә тәмле ризыклар гына, үзләре ашый торган ризыклар гына бирсеннәр. Яме шундый сәламәтлеккә сиңа дип, исәнлеккә дип бирә торган булса. Менә шундый якын кешеләрегез булсын һәм шундый якын кешеләрегез белән яшәргә язсын һәммәгезгә. Безнең тәмле көрәшебезнең инде финалына якынлашабыз. Шундый минутлары җитә, дегустация ясар вакытлары. Шуңа, дуслар, без сезнең белән хәзер бергәләшеп карыйбыз. Бик яхшы реклама тәмле көрәшебездә. Аннан соң әлеге ризыкларга дегустация ясарбыз. Карамыйча калмагыз. Бүгенге тәмле көрәшебезнең дегустация ясар вакыты җитте һәм Хәмдүнә Тимергалиева иркә пешергән, ясаган ризыкларны монда ясаган салатларын дөресрәге пешергән ризыкларны хәзер ух, үзем кабып карыйм. Хәмдүнә апа, сез бүген искиткеч монда да бик матур торасыз, инде салатлар ясадылар. Кайлардан гына нинди генә мактау сүзләре табып бетерермен инде сезнең адреска, сезнең э, шәхесегезгә. Бөтен якка чыгарып бетермә инде. Так, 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 так. Кайсына башлыйбыз? Салаттан. Әйдә салаттан башлыйк. Килә, килә, килә. Китәм карап торма. Бөтен юкка чыгарып бетермә инде. Менә менә. Әз генә бераз гына салат, яме, бераз гына салат. Ә менә тулаем аласы килә. Салатның исеме ничек булды? Лилия салаты булды дисезме әле? Лилия салаты. Лилия салаты. Кемнәр белә, шулар белә. Лилия салаты. Бу Хамдана пак. Бу мясо По-хамдановски. По-хамдановски. Яра, бәрәңгене кабып карыйбыз. Үзем уйлаган. Бәрәңгене бәрәңге икәнен беләм инде мин. Бәрәңге. Бәрәңге, бәрәңге, бәрәңге. Бәрәңгене. Бәрәңгене ашаган ба. Салатны ашап. Бәрәңге үзебезнеке. Борай бәрәңгесе мәллә? Бәрәңгеләр дә бөтенесе бер размерда һәм дә пошукалик. Борай районыннан менә. Уңган кеше икәнсез, карап торам. Карагыз әле. Монда ананас та бар. Ананас та бар. Суган да бар. Суган да бар. Бик үзенчәлекле тәм. Тәмле тәм. Майонезы да бар. Әйдә, бәрәңге үпкәләмәсен инде. Бәрәңгене кап карыйк. Дуслар, алар үзләре кап карамадылар әле. Бу мин беренче. Салаты тәмле. Менә менә бу. Әйе. Авызга сулар килә. Пешкән. Тәмле булган, Хәмдүнә апа. Молодец. Молодец. Рәхмәт. Ай, ашап бетерәсе килә инде, ярар. Тапшыруыбыз бетсен инде, аннан соң юк итәрбез. Хәмдүнә апа, э, барысы да урында, бик кызыклы. Рецепты да җиңел дә, гади дә кебек, әйме? Гади. Ай, барысы да пешкән. Мин, мин әйткәнемчә, әз генә шаяру кертергә уйладым инде. Менә бу салат, салатның мин исемен Булат дип атарга булдым. Тегендә Лилия салаты булса, анда Булат булсын. Ә моны озак карап торгач, беләсең. Бу мин инде алайса. Бу син. Моны озак карап торгач, дөресе күз алдына минем күл килде. Беренче мин яры, камышлар. Беренче мин Ижбубый күле дип атарга уйлаган идем. Ижбубый безнең Булатның туган авылы, мин аны беләм. Аннан соң кире ул әйтте, аны син дә мин генә беләсең дип уйлар дип уйладым да мин. Бу икенче ашка, второйга дип әйтим инде. Тавык күле дип исем куштым. Ни өчен тавык күле? Чөнки уртасында тавык. Менә шундый. Монысы әйе дөрестән дә ни күлгә ошаган бу тавык күле. Әле алайса үзең салып бир әле берәр кырыеннан дип әйтик. Менә бер. Кайсы җиреннән кисергә? Менә шул җиреннән. Әйдә миеңнән. Иягеннән. Миеңнән. Әйдә миен. Әйе, чәчен алсаң да була. Күп кирәкми, яме? Диетада. Боларны алып тор. Әйдә. Ашыйк әле. Э, Булат салатын һәм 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 әйдә. Шунда. Бу аңлавымча инде гарнир. Әйе, гарнир бар түгел монысы. Төп ризык. Әйе, монысы гарнир. Так. Хәзер, хәзер барсын куябыз. Кайсыгыз җиңәр икән бүгенге тәмле көрәшебездә без? Ой, тәмле була салаты. Алай булгач, Иркә җиңәр. Хәмдүнә апа, тәмле булган. Булат салаты да булгач. Гарнир аңлашыла, дөге-дөге инде ул. Кая барсаң да. Әйе. Тегесенең тозы әзрәк булган әле. Ешбубый иң затлы авылларның берсе. Мактау, мактау. Бик тәмле булган. Тозы җитә, кирәк түгел. Э, ананас бер баллы бер тәм дә биреп тора үзенчәлекле. Бик яхшы булган, молодец. Бишле. Димәк, ризыкларыгызны кабып карадым. Тәмле, ике яктан да тәмле, икегезнең дә пешеп чыккан. Әле ярый теге пешмәгән булса, тоз ягыннан да барысы да яхшы. Ләкин Хәмдүн апа, сез аңлыйсыз бит, менә мондый ояларны Иркә син дә аңлыйсың. Үзенчәлекле рецепт. Менә шундый оя итеп, шундый кәтлитләр ясап, эченә нәрсәләр тагын тутырып ясаган өчен, менә бу оригинальлек ягыннан беренче урын куеп, сез җиңүче бүген. Рәхмәт. Татарстанның Халык артисты, безнең мәшһүр яраткан җырчыбыз Хәмдүнә апа. Беренче урында. Син дә менә шул беренче урынга менә әз генә калды инде менә шунда менә. Әз генә менә шуның хәтле. Хәмдүнә апа янәшәдә булса, мин унынчы урында булсам да, э, мин риза. Кай әле безгә? Мин дә килешәм синең сүзләрең белән һәм шуңа күрә икегезгә дә бик теләп, бик рәхәтләнеп, үзебезнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп. Менә газга төртеп җибәрсәң, үзе пешерә, үзе кыздыра торган табаларны. Мәрмәр эслекле менә шундый инновацион таба, аны юу шуның хәтле рәхәт. Э, үзеннән үзе жуыла алар. Әлеге табалар. Хәмдүнә апа, сезгә тапшырам. Зур рәхмәт. Иң изге теләкләр белән, әлбәттә, Иркә, сиңа да шундый ук таба. Рәхмәт. Табалар ягыннан икесе дә бер тигез бүләкләр. Зур рәхмәт. Әлбәттә, узган бәйрәмнәр белән, киләчәкләре белән дә котлап дип әйтик әле шунда. Салпы якка салам кыстырып. Э, бик зур рәхмәт. Ә дуслар, сезгә искәртим әле. Менә бу табаларны алганда һичшиксез карарга кирәк, менә шулай иттереп астына менә андый фирменный логотип булырга тиеш. Кукмара дигән. Бары тик дөрес Шәп, яхшы табалар гына алыгыз һәм инде алар бар социаль челтәрләрдә, Инстаграмда язылыгыз, лайклар куегыз, комментарийлар языгыз һәм инде төрле акцияләрдә катнашып, менә шундый табаларны, кәчтүрләрне бушка да ота аласыз. Шуны да искәртеп узыйм әле, сез дә язылыгыз, бу сезгә дә кагыла. Хәмдүнә апа, Инстаграмыннан керәсең дә, шалт-шалт-шалт язылып куясың, җәме? Мин аларга таныш, мин Инстаграмга кереп тормыйм, турыдан-туры барам. Үзләре бар. Хәмдүнә апа, эфир киңлеге сезнеке. Теләкләрегез тамашачыларга, телевизион тамашачыларга рәхим итегез. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле тамашачылар, сезгә сәламәтлек телим. Э, концертларыбызда очрашырга язсын, матур иттереп. Килегез, э, без булган концертларга бик яхшы итеп җырларбыз, кулыбыздан килгәнчә. Бик зур рәхмәт, Гөлнара апа. Әле иҗади уңышлар теләп калабыз әле күп-күп елларга, Иркә. Э, мин дә хөрмәтле телевизор караучыларга сәламәтлек телим. Тагын бер кат теләп үтәсем килә. Бердәм яшик, бергә булыйк, матур яшик, җырлап яшик, исән-сау булыйк, бәхетле булыйк. Рәхмәт сезгә. Гаилә бәхете теләп калабыз. Иҗади уңышлар, әле тагын очрашырга язсын. Бу очрашу безнең соңгысы булмасын. Э, сезгә телевизион тамашачыларыбыз, шуны әйтәсем килә, һәр атна саен Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшне карап барыгыз, яңа рецептлар өйрәнегез, безнең белән бергә пешерегез. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне Татмус ТВ телеканалыннан һәрдаим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Сау булыгыз!